ليكن يومك للشعب ودادا ليكن. Бүгінгі жұмға мұхтарам ғазиздин қардашлар әхлақ турында һәм әдәп турында булачак. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям bir хадистә булай дип әйткән: "Иннама бугисту лиутаммима макаримал ахлак." Иннама бугисту лиутаммима макаримал ахлак. Мин нәрсә өчен җибәрелдем ди Расулулла? Сезнең ахлакларыгызны камилләштерер өчен, сезнең әдәпләрегезне, хылыкларыгызны камилләштерер өчен җибәрелдем. Bunamsı birinci hadis. İkinci hadis, kıyamet günündə mина barıgızdan da yakınrak en yaxşı xılıqlı kişi bulacaq. Kıyamet günündə mина en yakın bütün kişilerden qarasan en yakınlardan yaxşı xılıqlı hem yaxşı ədəbli kişi bulacaq. Ol әйтмәгән күп итеп намаз укучы якын булыр миңа. Пәйгамбәрбез әйтмәгән en күп итеп ураза тотучы миңа якын булачак кыямәт көндә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтмәгән иң күп иттереп хаҗ кылучы һәм гомрә кылучы дип миңа кыямәт көндә якынрак булачак. Ул әйткән миңа иң якын кеше кыямәт көндә хылыклы, әдәпле кеше булачак. Кемнең әдәбе бар, кем үз-үзен әдәпле итеп тота. Һәм өченче нәрсә, өченче хадис, кыямәт көндә иң авыр әйбер мизанда, ул да булса ахлак булачак. Мизанда, үлчәүдә. Белгәнебезчә, кыямәт көндә шундый үлчәү куярлар, шушы үлчәүдә безнең гамәлләрне үлчиләр. Без басып торабыз, безнең намазны китереп куярлар, тиеп, уразаларны, биргән закатларны, садакаларны китереп куярлар, һәрберсен үлчиләр. Без инде ничә кило дип уйлыйбыз, ничек анда үлчәрләр, Аллаһ алим. Но иң авыр әйбер кыямәт көне ул ахлак булачак. Кешенең әдәбе иң авыр әйбер кыямәт көндә. Менә шушы өч хадискә нигезләнеп җәмәгать әзрәк әдәп турында җомга вәгазен дә сөйләп алырбыз. Менә без җәмәгать өйрәнгән беренче урынга күп китаплар укып, күп видеороликлар карап, беренче урынга без өйрәнгән Аллаһ Тәгаләгә ышануны куярга, ягъни тәүхид дип әйтәбез. Менә беренче урында тәүхид булырга тиеш, Аллаһ Тәгаләгә ышанырга, аны бер итеп танырга, аңа гына гыйбадәт кылырга. Тәүхид китергәннән соң, Аллаһ Тәгаләгә иман китергәннән соң, иң беренче, икенче урында инде ул кеше намаз укырга тиеш. Басып укылмаса, утырып укырга тиеш, утырып укылмаса, ятып укырга тиеш, ятып укый алмаса, хәрәкәтләмәсә, ул хотя бы үзенең үз фикерендә, үз уенда шулай сәҗдә кылам дип, руку кылам дип, шулай менә намаз укырга тиеш. Без шуңа өйрәнгән һәм бу сүзләр белән килешмәскә шулай ук авыррак була. Дөрестән дә беренче урында ул Аллаһ Тәгаләгә ышану. Аллаһ Тәгаләне бер итеп тану, ул тәүхид дип атала. Бу сүзләр дип дөрес. Икенче урында шулай ук дип дөрес ул намаз уку. Намаз уку ул безнең иң беренче кыямәт көндә бездән сорый торган әйбер. Намазларыгыз ничек булды? Ничек укыдыгыз? Анысы дөрес. Һәм ләкин менә шушы тәүхиднең сүзләрен Коръәннән 3-2 сүзне генә алып, bütün калган нәрсәләргә күз салмыйча ул дөрес булмаячак. Чөнки Бәну Исраил кавмына Коръәндә шушы аят тәүхид турында сөйләгәндә, шушы аят ул Аллаһ Тәгалә әйтә, башта Аллаһ Тәгаләгә иман китерегез, аңа гына гыйбадәт кылыгыз, аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтеп китә калган гыйбадәтләрне. Вакытында намаз укыгыз, күршеләрегез белән яхшы булыгыз, яхшы мөгамәлә, яхшы сүзләр, тәрәсәнәсе сөйләшмәскә, менә шундый безнең өстебездәге булган фарыз, ягъни менә шушы нәрсәләр намазга кагылышлы, безнең әдәп әхлакка кагылышлы, ул тәүхид белән бер урында тора. Алар бер аятта килә. Ләкин кеше шуны гына ала, әтигеләрен карамый ул. Күршесе белән ул ызгышы бетә, туганнары белән ул талашы бетә. Гайбәт турында сөйлисе дә юк, һәрбер ишеткән нәрсәне сразу бүтән кешегә сөйләргә тырыша. Но главный ул намаз укый. Анысы беренче урында. Но тегесен карамый ул. Алар бөтенесе бер аятта килә, бер тигез. Шуңа күрә безгә шундый нәтиҗә ясасан була,
Аллаһ Тәгаләгә ышану белән бергә, бер урында, бер дәрәҗәдә намазда, яхшы мөгамәлә, туганнар белән, ата-анага карата мәрхәмәт, хөрмәт итү, алар бөтенесе бер аятта килә. Шуңа алар бер-берсе белән бәйләнгән бер чылбыр шикелле була. Берсен алып, икенчесен инкар итәргә дөрес түгел. Дөрестән дә ләкин безнең максат җәмәгать, менә диннең бөтен максаты ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Һәм Аллаһ Тәгаләгә якынаю күп итеп намаз белән түгел. Күп итеп ураза тотып кына түгел. Күп итеп садака биреп тә түгел. Аллаһ Тәгаләгә якынаю ул шушы укыган намаз аркылы син Аллаһ Тәгаләгә якынаясың. Шулай закат биреп син Аллаһ Тәгаләгә якын булырга тиешсең. Намаз укып син төрле гынахлардан ярак булырга тиешсең. Синең көне-төне намаз укып, һәр көнне ураза тотып, өйгә кайткач теләсә нәрсә эшләп, күршеләр белән талашып, туганнар белән әрләшеп, син намазда берни файда юк. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килделәр һәм сорадылар ике хатын-кыз турында. Берсе ди көне-төне намаз укый, һәр көнне ураза тота, садакасын да бирә инде шунда ди. Но ди үзенең күршеләр белән талашып бетте ул. Теле белән дус түгел икән, теле белән бик күп зарар китерә кешегә. Моның хөкеме ни дип сорадылар. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу хатын-кызда бернинди хәерле әйбер юк. Аның урыны җәһәннәмдә булачак. Икенчесе ди, ул ди фарызлардан тыш бүтән гыйбадәт кылмый. Шул 5 вакыт намазын укый да, шуның белән бетте. Уразасын шулай ук нәфилләрен тотмыйча, теге дүшәмбе, пәнҗешәмбе турында сүз бармый, уразасын тота да, Рамазан аенда бетте шуның белән. Менә шушы иң теге минимумны үти дә, һәм теге сөттән ни ясап, ремчекме шунда, творыкмы, анда әйтелмәгән, теге сыйыры бар дипме, кәҗәсе бар дипме. Ягъни ул менә шушы үзенең мөмкинчелектән ул садака бирә, өләшә, шушы ризыкны өләшә. Һәм үзенең теле белән берсенә дә бер нәрсә тидерми, бер нәрсә әйтми, артык нәрсә сөйләшми. Но гамәле әз кыла, гыйбадәтне бик әз кыла инде. Моның хөкеме ни дип сорагач, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу хатын-кыз җәннәтле булачак ди. Тегесе бик күп гыйбадәт кыла, но бик күп начарлык эшли. Монысы минимумны үтей, ләкин бер нәрсә кирәкмәгән нәрсәне әйтми. Аның урыны җәннәттә булачак ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә җәмәгать, сез сорау бирә аласыз, ничек инде хәзрәт намаз укып җәһәннәмгә эләгергә була? Менә бу хатын-кыз бит намаз укый. Ул бит ураза тота, ничек инде җәһәннәмгә намаз укып ничек җәһәннәмгә эләгәсен? Ураза тотып ничек җәһәннәмгә эләгәсен? Садака биреп ничек җәһәннәмгә эләгәсен? Менә шулай эләгәсен. Эләгергә була шулай. Әгәр дә син берсен аласың, икенчесен үтәмисең. Шуңа күрә менә монда әдәпкә килеп тукталабыз. Шулай бит инде без әйтеп киттек әдәп турында, һәм бигрәк тә әдәпне генә тулысынча бер генә җомгада алып булмый. Без алырбыз әдәпне мәчеттә, мәчетнең әдәпләре турында. Күп тапкыр әйткәнем бар, күп нәрсәне искә төшерәм, кайбер нәрсә үтәлми, чөнки адәм баласы ул оныта торган бер зат. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, фазаккир, ягъни искә төшер, чөнки адәм баласы ул оныта. Менә иң авыр әйбер кыямәт көндә әйткәнебезчә, ул әхлак булачак мизанда, үлчәүдә. Менә мәчет ул безнең авыл җирлегендә яшәгән кешенең шәһәрдә ул бик зур роль уйный кешенең тормышында. Мөселман кешесе иң кимендә 5 тапкыр мәчеттә күренергә тиеш, көненә 5 тапкыр. Әгәр дә ул эшләмәсә, буш булса, ул мәчеткә килеп, җәмәгать намазында катнашу хәерле эшләрдән санала. Фарыз түгел, но безнең Хәнәфи мәзһәбендә ул сунна муаккада, ягъни көчле сөннәт, һәр вакыт Пәйгамбәрбез аны саллаллаһу алейхи ва саллям бик теге авырган вакытта гына, сәфәргә чыгып киткән вакытта гына аны үтәмәгән. Җәмәгать белән уку намазы аның хөкеме сунна муаккада, ягъни шундый постоянный кылына торган сөннәт ул, аның хөкеме. Шуңа күрә мәчеттә без бик часто булабыз, авылда булмаса шәһәрдә, шәһәрдә булмаса юлда, шуның әдәпләре дә бар җәмәгать. Менә иң беренче мәчеткә килеп кергәч, ишекне ачуга җәмәгать, әле ишеккә кадәр без өйдән чыгып киткәндә мәчеткә барабыз икән,
пожалуйста, үзебезнең киемнәребезне чистартып, матур итеп, хуш исле нәрсәләр сөртеп, менә шулай Аллаһ Тәгалә янына килергә кирәк. Без бит инде яраткан кеше янына барсак, һаман шул менә яраткан дигән нәрсәне сөйләдек җомга алдыннан. Без берәр нинди кызны сөябез икән, без бит бөтен менә аппак киемнәр киеп, тешләребезне чистартып, парфюмнар алып, шуны сөртәбез, сибәбез, тешләрне нитеп, анда прическалар ясап, матур ботинкалар киеп, аның янына киләбез без. Аллаһ Тәгалә янына килгәндә дә, мәчеткә килгәндә дә, без шулай матур итеп үзебезнең киемнәребезне чистартып, карап, Аллаһ Тәгалә янына киләбез. Чөнки без яраткан кеше янына шулай киләбез. Җыелышка бер кая барганда, без шулай матур кием киябез. Безгә берәр инде акча кирәк булса, акча бирә торган кеше янына килгәндә, без шулай матур итеп киенеп киләбез. Пиджак киеп, ак күлмәкләр киеп. Әгәр дә кешенең бизнесы бармы икән, ул глава янына барады, тегесе янына барады, нәрсәдер кирәк. Менә нәрсәдер кирәк булганда без бит киенәбез матур итеп, тышкы кыяфәтне карыйбыз. Монда мәчеткә килгәндә без тем более үзебезнең матур итеп, бигрәк тә гаеткә килгәндә, җомгага килгәндә матур итеп киенергә тырышырга кирәк. Моны шулай истә тотыгыз. Әйе, авыл җирендә ул авыр. Авыл җирендә хуҗалык бар. Кемдер хайван асрый, кемдер нәрсә. Постоянно нитеп, шулай җуынып нитеп, ул бик авыр. Монда сүз бармы, намазыгыз кабул булмый дип тишек штанда. Сүз бармы, намаз кабул булмый, футболкада яки шундый менә трикода, теге коленкалары чыккан, намазың кабул булмый дигән турында сүз бар, намаз кабул була. Әгәр син гаврәтең күренмәсә, әгәр син киемендә нәҗис булмаса, син намазың кабул була, ләкин ул әдәп буенча син бер баскычта астарак буласың. Ул әдәпсезлеккә санала. Әдәпсезлеккә керә. Без әйттек, кыямәт көндә иң авыр бер ул әдәп булачак, әхлак булачак. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Кудси хадистә әйтә, әгәр дә кеше миңа бер адым ясый икән, мин аңа җигерермен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни мин аңа тагын да якынрак булачакмын. Шуңа күрә тырышырга кирәк, мәчеткә килгәндә бөтен чиста булсын безнең күңелләребез һәм чиста булсын безнең киемнәребез. Икенчесе, җәмәгать, ул аяк киемгә менә мәчеткә кирдек дип менә башладыгымы? Менә безнең мәчеттә аяк кием белән баса торган аерым бер урын бар, кара ковриклар. Күп тапкыр күргәнем бар, балалар да, кай вакытта олалар да шушы аяк киемнәрен салып, шулык носки белән шулык коврикка басабыз кай вакытта. Ул коврикта бөтен урамдагы пычрак. Әгәр без белмәсәк, бөтен урамдагы булган пычрак, хәзер Аллаһка шөкер асфальт бар. Элеккегечә балчык керми, ләкин шушы носки белән баскан коврик, ул бөтен пычрак ул мәчеткә керә аннары. Мәчеттә коверлап пычраннары. Аннары коверларны жуарга кирәк һәм чистартырга кирәк. Шуңа күрә бик игътибарлы булыгыз. Аны белән дә шуңа истәп әйтергә була, син можеш басып җибәргә күрмәгән вакытта, ул көз көне була инде, кайвакытта кыш көне бер инде нәҗискә. Галуш белән нәҗискә бастың да, шулык нәҗис кирип китте мәчеткә, шулык коврикка бастың да, син носки белән шуңа басып җибәрдең, и кирип киттең мәчеткә. Намазның шарты бар, синең киемең чиста булырга тиеш нәҗистән. Шуңа күрә моңа шулай бик игътибарлы булыгыз. Өйгә кергән шикелле, мәчеттә дә үзегезнең идә шикелле тотыгыз, чөнки без монда Аллаһның кунаклары. Менә бу гади әйберләрне сөйләргә туры килә, чөнки күп тапкыр күргәне бар, аяк киемне кеше иренә салырга һәм шунда линолеумда бөтен аяк киемнәрен эзләрен күрсәм була. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне күрә, мин күрмәсәм, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне күрә. Шуңа күрә әдәпле һәм әхлаклы булыйк җәмәгать. Өченчесе, намаз вакытына без мәсәлән мәчетләргә керәбез икән, бик игътибарлы булыгыз. Ул тыелган вакытларда намаз укымаска инде. Безнең мәзһәбтә менә 3 вакыт бар, ул 3 вакытта намаз уку ул макрух санала. Ягъни тыелган вакыт дип әйтәләр аны. Тыелган вакытлар ул качан була инде? Иртәнге намазда ул бик нитмей, чөнки әлхәмдүлилләh иртәнге намазга бөтен кеше вакытында килә, ул күбрәк сизелә илә вакытында һәм ахшам вакытында. Кеше үзе белмичә онытылып, зәвал вакытында килеп намазын укырга мөмкин. Зәвал вакытында яки кояш батканда. Кояш бату вакыты ул менә ахшам вакыты, ахшам намазы вакытында, ахшам намазына килде икән, кояш 1 секундта гына батмый. Сразу менә 7нче яртыда. Юк, ул әкрен-әкрен генә бата. Шуңа күрә тырышыгыз, ахшамга килдегез икән, вакытны карагыз. Әгәр дә кояш батканда вакыты туры килә икән, бер 15-20 минут азанга кадәр
примерно шулай күбрәк тә булырга мөмкин. Тырышыгыз көтеп торырга кояш батканны һәм ул вакытта инде намазны мәчет намазы ул вакытта любой нафил ул вакытта инде укылмый. Бу тыелган вакытлар. Кояш чыкканда, зәвал вакытында һәм кояш батканда менә бу өч вакыт намаз ул Ханафи мәзһәбендә макрух вакытларга керә. Моны онытмагыз. Дүртенчесе җәмәгать. Мәчеткә кергәчтән безнең бер шундый проблема бар. Ул да булса буш сүзләр, сөйләшү, кирәкмәгән нәрсәләр. Иң беренче без бөтенебез шуны аңларга тиешбез. Мәчетләрне Казанда да, авылда да, бөтен дөньяда да мәчетләрне салалар, мәчетләрне төзиләр гыйбадәт өчен. Клубны салалар мәдәният өчен, күңел ачу өчен, спорт залларны төзиләр. Анда спорт чаралары өчен, мәчетләрне без төзибез гыйбадәт өчен. Зикр кылу, Коръән уку һәм башка гыйбадәтләр өчен. Һәм шуңа күрә тырышыгыз мәчеттә кирәкмәгән нәрсәне сөйләшмәскә. Мәчеттә вакытны файдалы итеп үткәрергә тырышыгыз. Килдегез икән, тәсбих әйтсәм була, истигъфар кылсам була, салаватлар әйтсәм була, Коръән укый белмәсәгез, Аллаһ Тәгалә турында уйлагыз, нәфил намаз укыгыз, вакытны исраф итмәгез. Бу бик кадерле вакытлар намазда, мәчеттә аның белән сарыф итеп, теләсә нәрсә табигатьне сөйләп, сәясәтне сөйләп, аның белән вакытны уздырмаска. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә хадисе бар моның турында, кыямәт көне алдыннан ди, мәчеттә төркем кеше утырыр һәм аларның имамлары дөнья булыр ди. Аларның имамлары дөнья булыр ди. Аллаһ Тәгалә аларда ди хаҗәт юк, шуңа күрә алар белән утырмагыз да сөйләшмәгез алар белән. Мәчеттә дөнья турында сөйләргә рөхсәт ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә шулай ук намаз укып бетергәннән соң сахабалар белән нинди булса да җаһилият заманнары турында сөйләшкән булганнар. Теге бөтенләй мәчеткә кереп бер нәрсә сөйләшмичә, теге авызларыбызга скотч ябыштырган шикелле, юк, аның турында сүз бармый. Артыгын кыламаска, артыгын сөйләшмәскә. Киңәш ителә инде менә шул гыйбадәт тәхлилләр, истигъфар, салават, тәсбих, тәхмид һәм башка зикрләр әйтергә. Бишенчесе, ул да булса балалар мәчеттә булу хөкеме. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә балалар бүләк итә. Балалар ул безнең киләчәк, анысы һич шиксез. Ләкин мәчеткә килгәндә без балаларны алырга тырышабыз. Нинди ният белән балалар күреп торсын, өйрәнеп торсын, ничек намаз укыла, нәрсә ул мәчет һәм башка максатлар. Ләкин бер генә ни бар, ограничение дип әйтмешле Пәйгамбәрбезнең хадисе. Ул әйтә, кечкенә балаларыгызны һәм акылсызларны мәчетләрегездән ярак тотыгыз. Кечкенә балаларыгызны һәм акылсызларны мәчетләрдән ярак тотыгыз. Акылсыз кешеләр турында монда уже аңлашыла. Чөнки акылсыз кеше ул аңламый нәрсә эшләргә. Ул может килеп теләсә нәрсә эшләргә мәчеттә. Балага ничек балаларга кагылыш ничек аңларга? Галимнәр аңлаталар, бик кечкенә һәм аңламый торган балаларны мәчеткә алырга тырышмагыз. Бик кечкенә, аңламый торган, тәртип боза торган, тыңламый торган, ярый, ярамый дигән сүзләрне аңламый торган балаларны мәчеттән ераграк тотыгыз. Чөнки дөрестән дә бала кайвакытта аңламый. Нәрсә эшләргә ярый һәм нәрсә эшләргә ярамый. Шуңа күрә җәмәгать балаларны даже без алып килсәк тә, бик теләсәк тә балаларыбыз безнең күрсен, танышсыннар дип мәчет тормышы белән, гыйбадәт белән балаларыгызны үзегездән ярак итмәгез, тотмагыз. Үзегез теге аны эт шикелле бәйләп куеп булмый баланы. Балаларыгызны ычкындырмагыз, үзегезнең янында торсын. Чөнки мәчетнең эчендә төрле инвентарь бар, төрле әйберләр, алар могут ватырга, изгелек эшлибез дип килдек тә, можем бөтенләй гынах белән кайтып китәргә. Шуңа күрә балалар белән булганда үзегездән ычкындырмагыз, намаз укыганда үзегез белән тотыгыз, үзегез белән бастырыгыз балаларыгызны. Монысы бишенчесе инде. Шулай ук әдәпкә керәм. Һәм алтынчысы,
Бу намаз укырга, намазга кагылышы мәсьәлә. Менә безнең Ханафи мәзһәбендә шундый кагыйдә бар. Әгәр дә фарыз намазларыннан соң сөннәт намазлары килә икән, фарыз намазларыннан соң сөннәт намазлары килә икән, фарыз намазын укып бетергәннән соң, сәлам биргәннән соң, Аллаһумма антас салам ва минкас салам табаракта я зал җалали вал икрам дигән дуаны кылганнан соң, Ханафи мәзһәбе буенча кеше торып баса да һәм сөннәтне үти. Бу Ханафи мәзһәбендә шундый кагыйдә бар. Әгәр дә фарыз намазыннан соң сөннәт намазлары килә икән, ул илә намазы керә, акшам намазы һәм ястү намазы керә. Чөнки иләдә 2 сөннәт бар фарыздан соң, акшамда 2 сөннәт бар фарыздан соң һәм ястү намазында шулай 2 сөннәт бар. Нәрсәгә нигезләнгән? Ул гади хадисләргә нигезләнгән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыганнан соң, менә шушы дуа әйткәннән соң ул заг итеп утырмады. Ягъни Аллаһумма антас салам ва минкас салам табаракта я зал җалали вал икрам дигән дуа кылганнан соң ул заг итеп утырмады. Һәм икенче хадис бар. Кем фарыз намазыннан соң Аятул Курси укый, аны җәннәттән күрергә үлемдән саклый. Кем фарыз намаздан соң, кем намаздан соң Аятул Курси укый икән, кем намаздан соң Аятул Курси укый икән, аны менә җәннәткә күрергә үлемдән саклый. Менә Ханафи мәзһәбенең галимнәре шушы сүзне, кем намаздан соң Аятул Курси укый икән, алар шушы сүзне фарыз намазы гына түгел, тулысынча бөтен намазларын укып бетергәннән соң. Бөтен намазларын укып бетергәннән соң. Чөнки илә намазы ул фарыз гына түгел, илә намазы ул 2-4 сөннәт алдан да һәм 2 сөннәт арттан. Менә мәсәлән, без килдек җомгага, әмма сездән урамда кеше сораса, син кая барасың? Без әйтәбез, без киттек җомга намазына. Но без шушы сүзне әйткәндә, яки без әйтәбез, мин киттем илә намазын укырга. Илә намазын укырга дип әйткәчтен, ул бит нәрсә аңлашыла? Син бит 4 фарызны гына укыйм дип бармыйсың анда. Син киләсең мәчеткә, укыйсың 2 рәкъәгать сөннәт мәчет намазын, 4 рәкъәгать сөннәт иләнеке, фарызны укыйсың, сөннәтне укыйсың, укып бетергәннән соң тәсбих тартасың, тегесе монысы. Ягъни Ханафи галимнәре шушы сүзне аңладылар, тулысынча бөтен фарызларны, сөннәтләрне укып бетергәннән соң Аятул Курси укыла. Шафиғи мәзһәбендә һәм калган мәзһәбләрендә алар инде менә шушы Аятул Курси тәсбихләрне алар инде фарыздан соң кылалар. Фарызны укып бетергәннән соң, менә кем Дагестанда булды, анда шулай менә алар имам сәлам бирә дә, алар бөтен теге зикрләрне алар фарыздан соң кылалар. Ул менә Шафиғи мәзһәбендә шулай. Ханафи мәзһәбендә ул менә сөннәт килә икән, нидән соң фарыздан соң бу вакытта башта сөннәт укыла, аннары инде зикрләр кылына. Бу безнең мәзһәбтә булган кагыйдә. Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә? Менә шушы сүзләрне кыскача гына аңлатканнан соң, тырышыгыз җәмәгать шушы зикр кылганда катнашырга, ашыкмаска. Безне дөнья булай да бик нык ашыктыра. Мәчеткә килдек икән, тулысынча бөтен шартларын, бөтен сөннәтләрен, бөтен тәсбихләрен укып, рәхәтләнеп, игә бөтен теге истебездәге булган нине төшереп, менә шулай кайтып китәргә. Мәчеттән тиз-тиз генә китәргә, ул дөнья эше, ул безне һәр вакыт дөнья эшләре һәр вакыт булачак. Шуңа күрә бу нәрсәне ычкындырмагыз 2 сәбәп өчен. Беренчесе ул да булса, чөнки Аллаһ Тәгаләне искә алган урын, ул фәрештәләр җыелган урын. Кайда Аллаһ Тәгаләне искә алабыз? Ул фәрештәләр җыелган урын. Әгәр дә мәчеттә син загырак утырасың икән, фәрештәләр һәр вакыт сиңа дуа кыла. Аллаһумма гфир лаху, Аллаһумма архамху. Бу нәрсәне шулай ук ычкындырмаска кирәк. Икенчедән, әйттек, Аллаһ Тәгаләне искә алган урыннар, мәҗлесләр, ул да булса җәннәтнең бер бакчалары шикелле. Син җәннәтнең бакчасында утырган шикелле. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Җәннәт бакчаларын күрсәгез, аның янында узып барсагыз, туктап торыгыз." Менә күрдең, туктап торасың. Машина күрәсең, туктап торасың, узып киткәнне. Җәннәт бакчаларын күрде икән, туктап торасың, ашыкмыйча гына. Ул аны әйткән сүзләре. Аннан сорадылар: "Я Аллаһның илчесе, әле җәннәт юк, кыямәт юк,
нәрсә соң җәннәт бакчалары? Ул әйтте, мәҗалису зикр. Ягъни ул зикр кылу урыннары, Аллаһ Тәгаләне улылау, мактау юллары, мактау мәҗлисләре. Менә шушы намаздан соң утырып зикр кылу, Аллаһ Тәгаләне улылау, тәхмид, тәхлил, тәкбир сүзләрен әйтү, ул как раз шушы менә җәннәт бакчасының берсе. Шуңа күрә аннан ди качмагыз, туктап торыгыз дип әйтә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу менә аның хадисе. Һәм икенче кутси хадистә җомга алдыннан әйттек шулай ук, кем мине кешеләр арасында олылый икән, мине зикр кыла икән, мин шушы кешене фәрештәләр алдында олылармын. Без әгәр Аллаһ Тәгалә шулай олылап зикр кылсак, Аллаһ Тәгалә иншалла безне фәрештәләр бездән дә яхшырак, бездән дә дәрәҗәлерәк затлар алдында Аллаһ Тәгалә безне мактаячак. Шуңа күрә менә шушы нәрсәгә үземне дә һәм сезне дә шулай ук чакырам. Вакытыгыз булса, ашыкмасагыз, эшкә барасы булмаса, өйдә берсе көтмәсә, менә шушы 5 минут вакытны кулдан ычкындырмаска тырышыгыз. Һәм игълан җәмәгатеме безнең иртәгә иншалла ни булса, сәламәт булсак, яңгырлар яумаса, Ислам Гали абый Йылдыздагы ул миңа әйткәне, әйтеп карады, мәхәлләгә иртәгә шимбә яки ял көне зиратка чыгып, әзрәк шиш тартып алырга, шиш тартып алсак яхшы булыр иде инде. Пока погода яхшы, анда уже кипте бөтен нәрсә почти. Шуңа күрә мин дә сезне чакырам, барчагызны да иртәгә эшкә бармасагыз, вакытыгыз булса, хотя бы ярты көн булса да 8-дан алып 11-гә кадәр зират нәрсәләрен шиш тартырга чыксак бик яхшы булыр иде. Шуңа күрә үземне дә һәм сезне дә шуңа эндим, шуңа чакырам. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил газим ва нафa'на ва якум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафур рахим. Аль-Джавадul Карим. Ас-сами'уд дуа.